Провод иске тракторныкы. Шундый проволлар кабинада булды. Бу 1948 елгы немец мотоциклы. Аларны берничә дәнәдә генә чыгарганнар. Шуңа да бу тимер атлар кыйммәтле санала. Россиядә дә алар берничә генә ди Анатолий Вакулюк. 10 ел элек бу мотоциклны ул Оренбургтан ташландык хәлдә алып кайта. Запчастьлар бик авыр табырга. Ну, теге знакомки булса, алар апкилеп бирәләр, әле алмаштырып, 90% запчасте үзенеке. Именно оригинал. Бу мотоцикл 40 елда Кызыл төстәгесе Москва дип атала. Андыйларны хәзер совет киноларында гына күрергә мөмкин. Мондый сирәк мотоцикллар биредә шактый. Бу мотоцикл Минский мотоциклетный завод выпускать иткән. Монда особенность, техническая особенность восходящий амортизатор. Бу үзеңә эшли. Биредә нинди генә модельләр юк. Барлыгы 30дан артык мотоцикл. Мондый бай коллекцияны бөтен кеше дә җыя алмый ди безнең герой, чөнки кайбер мотоциклларны үз вакытында берничә дәнә генә чыгара торган булганнар. Тимер җыйны Анатолийга бала чактан ук кагылган. Минем велосипед булды. Мен егылдым велосипедта, кулсындым. Әти мотоцикл алмады, мопед та алмады. И мен әйттем, әти görү, мен үзем шлем да алам. Сүзендә тора 13 яшендә беренче Минск мотоциклын ала, соңрак Венгер Паннониясы, Ява, Урал, шулай итеп коллекция тупларга тотына. Анатолий Вакулюк гомере буе механик булып эшли. Ул заманда бар да сыйфатлы иде дип совет чорын сагынып яши. Нинди мотоцикл, аны мотороль. Мотороль 62 года. Үзенең тәгәрмәш. Ишек алдында Победа, Чайка, Волга машиналары да тора. Урын җитми башлагач, күршедәге гаражларны сатып алган. Мен яратам вот тышта эшләргә. Теге мастерскойда түгел, тышта. Минем вот монда эстакада, тегендә. Үзем варить итәм. Удовольствие получаю не это, то, что законченность заработал. Теге шли, селкенә шли, дрелдею. Ни гаҗәп, урамда 20 градус салкын булса да 70 еллык мотоцикллар кабына. Хәзер барысын бер түбә астына җыеп, зур күргәзмә оештырырга хыяллана ул. Леногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.